Фатих Амирхан. Нәҗип. Укый Зөлфия Шамсуарова. Минем абыемны бөтен күрше-күрпе мактап сөйлидер иде. Булдыклы бала, матур бала, акыллы бала диләр иде. Безгә керә торган карчыклар гына түгел, кызлар да ул идә булмаса ападан "Гомәр кайдасың? Күренмилә, ишек алдында да күренмәде" дип сорыйлар. Әгәр инде ул идә булса, карчыклар аны чакырып сөйләләр, сөйләштерәләр, кызлар аны үзләренең уеннарына катыштыралар, аны кыстап курай уйнаталар иде. Кайдан ирәнептер, ул курайны бик матур итеп моңлы итеп уйный иде. Башка кешеләрнең аны булай сөюләре, мактаулары мине бик үк көнләштермәсә дә, Мәрфуга апаның аны миннән артык сөюе мине борчый һәм кәефсезләндерә иде. Мәрфуга апа дип без үзебезне күрше Габдрахман абзыйның олы кызын йөртә идек. Миңа караганда 8-9 яшь, абыйыма караганда 6-7 яшь олырак булган бу кыз, инде җиткән кыз булса да, безнең 14-15 яшьлек апабыз янына сөйләшеп утырырга гына түгел, курчак уйнашырга да керә иде. Абый да, мин дә аны бик сөя идек. Мин аны күзләре зур булганга, тешләре бик тигез, ап-ак булганга һәм авызын матур итеп көлгәнгә күрә сөя идем. Абый ник сөйгәндер, мин анысын белмим, бәлки ул аны тавышы матурга күрә сөя торган булгандыр. Бик матур тавыш белән сөйләшә, аның күкрәгеннәнрәк алып чыгара торган сөйләше, тавышы, абый уйный торган курай тавышының әллә кайсы бер җиренә охшап китә иде. Көннәрдән бер көнне без абый белән уйнарга тотынып, иске тарантасыбыз пролетка урынына, аның югары күтәреп бәйләнгән тәртәләре ат урынына, абый бай урынына булды, мин кучер булдым. Абый "Киттек" дип кычкыргач, мин тарантасының кучер аягы басар өчен куелган җирләренә аягым белән тибеп, ат барган тавыш чыгарырга тотындым. Ат кузгалды, без киттек имеш. Берничә минутлар шулай итеп баргач, абый миңа "Атны чаптырарак төш" диде. Мин дә аякларымны бөтен көчләре белән тыпырчындыра башладым. Очабыз гына имеш. Бу арада апа тәрәзәне ачып, "Гомәр, кер әле монда, безгә курай уйнарсың" дип кычкырды. Мин абыйның җавап биргәнен көтмичә, аның өчен үзем җавап бирергә ашыктым. "Уйныйбыз әле без. Курай имеш, тапканнар бер курай. Кирмибез без, йөдәтмәгез безне. Шулай бит, абый. Анда кызлар арасында ир малайларга..." Апа янында бүген кызлар ва алар арасында Мәрфуга апада барлыгын без белә идек. Минем абыйны чакырып та, үземне чакырмый калдыруларына ачуым килгән иде. Абыйны кертмәс өчен мин аякларымны тагын да ныграк тыпырчындырып, атның бик шәп һәм бик дәртле барганлыгын күрсәтергә тырыштым. Абый апага "Кирмим" дип үзе җавап бирмәсә дә, минем җавабыма каршы килмәде. Әмма апа минем ачуымны тагын да китерә төшәр өчен дигән шикелле итеп, "Сине дәшмибез дә без, синең кирәгең юк, Гомәрне дәшәм бит мин." "Гомәр, кер акыллым" дип кычкырды. Мин апаның бу сүзләрен абыйга ишеттермәс өчен аякларымны шул кадәр каты тыпырчындырдым ки, аякларымның сөякләре яңгырадылар. Тарантас тактасы кубарган тавыштан үземнең колакларым җафаландылар. Ләкин файдасыз. Абыйның апа сүзләрен ишеткән икәнен мин йөзеннән карап аңладым. Апаның ул сүзләренә каршы миңа нәрсә дә булса эшләргә кирәк иде. Ни эшлисең? Мин тоттым да аны, апаны үчекләргә керештем. Иренемне бераз былчайттым, күзләремне акайттым да, "Вә, Гомәр, кер, вә, курай, рай, вә" дип кычкырдым. Ачуымнан минем бөтен кәефем бозылып өлгергән иде инде. Әле ярый абый тарантастан төшеп, апалар янына кирип китмәде. Булмаса, Ходай белә, миңа еларга да чират җиткән булыр иде. Апа тәрәзәдән китте. Мин дә бераз тынычландым. Тәртәләргә чыбыркы белән бер-икене сыздырдым. Ник ялкауландың, хайван?" Шулай итеп, менә инде уйныбыз яңадан әүвәлге дәртле хәленә кайта дип торганда гына, тәрәзәдән тагын "Гомәр" дигән тавыш ишетелде. Бу юлы инде апа тавышы түгел, Мәрфуга апаның матур тавышы иде. Минем аяклар ихтыярсыз тыпырчынудан туктадылар. "Гомәр, кер әле нәнәм, безгә курай уйна." Мәрфуга апаның матур тавышы миңа бу юлы шундый ямьсез, шундый начар булып ишетелде ки, мин эчемнән генә аны да үчекләдем. "Вә, Гомәр, вә." Минем атны бик чаптыруыма да карамыйча, абый тарантастан төшеп китте. Һәм минем "Ат чабып барганда төшмиләр инде аны" дигән сүземә дә җавап бирмичә, өйгә кирип китте. Бу эшнең барысы мине шул кадәр хурландырды ки, минем күзләремә яшь тә килеп өлгерде. Кешене мыскыл итәләр, кешене җәберлиләр, аны дәшәләр, мине дәшмиләр дә. Мине һәр кеше җәберли генә, мыскыл итеп йөртә генә. Әллә бәлки мин әти-әнинең дә үги балаларымындыр да, минем үземә генә әйтми торганнардыр. Менә барысы да кыямәт көнендә җәһәннәм утында янарлар әле, диде уйланып, мин шактый вакытлар кучер урынында утырып тордым. Күз яшьләре инде акрын-акрын гына йөземне чылата башлады.
Менә кыямәт көнендә үзләре дә күрерләр әле. Сабый баланы елаткан өчен җәһәннәм утында янарлар әле дип тагын уйландым. Бу үзләре дигән кешеләрем кемнәр булгандыр, анысын Ходай белә. 5-10 минут шулай утырганнан соң мин күз яшьләремне сөрттем дә ачу алу кайгысына төштем. Әмма кемнән ачу алырга? Абыйданмы? Ападанмы? Мәрфуга ападанмы? Әллә барысыннан дамы? Анысы ничек туры килер әле? Җае ничек туры килсә, шулай эшләрмен дип уйлап, кызлар җыелып утыра торган апа бүлмәсенә чаптым. Ул бүлмәдә апа һәм Мәрфуга ападан башка берсе җиткән, берсе минем кырдаш һәм алардан башка тагын 2 кыз утыралар иде. Үзем танымый торган бу кызларның Мәрфуга апаларга икенче шәһәрдән кунакка килгән кызлар икәнен мин актыктан гына белдем. Мин барып кергәндә абый курай уйнап утыра. Мәрфуга апада теге кунак кызлары да бик ихлас белән тыңлап утыралар иде. Барып кергәч тә мин ачы чырылдык тавыш белән абыйның курай уйнап утыруын үчекләргә ябыштым. Берәр минутка бүлмәдәгеләр аптырашып калган шикелле булып тордылар да, аннан соң апа минем авызны кулы белән каплап, "Шаярма, тукта, булмаса хәзер чыгып, әнигә әйтәм" диергә тотынды. Мәрфуга апа зур күзләренә гаҗәпсенү кыяфәте чыгарып, "Әбәү нәнәм, ни эшең бу? Син бер дә булай түгел идең бит. Менә бу кунак кызлары үзеңне акылсыз малай икән бу дип китерләр" диде. Мин Мәрфуга апаның бу сүзләреннән соң дәрәҗәдә кәефсезләндем. Кунак кызларының үземә туп-туры карап торуларыннан хурландым да, ачудан һаман әле уйнап утыра торган абыйның авызыннан курайын тартып алдым. Бу эш минем үземчә бер батырлык, бер егетлек шикелле булып, кунак кызларының, хосусан Мәрфуга апаның исен китерер һәм аларга мине бер батыр егет итеп күрсәтер шикелле тоела иде. Ләкин эшнең ахыры алай булып чыкмады. Абый курайын минем кулдан тартып алды да үземне этеп җибәрде. Мәрфуга апа һәм кунак кызлары миңа, "Әбәү, акылсыз" диештеләр. Апа, минем абый белән сугышырга торганымны күреп, 2 кулымнан тотып бүлмәсеннән чыгарып җибәрде дә ишеген бикләп алды. Мин күзләремнән ага торган яшьләр белән тотлыга, "Ачмасагыз ишегегезне ватам" дип кычкырынып, бүлмә ишеген кагарга тотындым. Тавышка килгән әнине күргәч, мин инде елап ук җибәрдем. Абыйны үзләре чакырып алалар, мине үзем килгәч тә бүлмәләреннән куып чыгаралар. Абыеңныкы шикелле берәр һөнәрең булса, сине дә үзләре чакырып алырлар иде. "Кит аннан, тавыш чыгарып йөрмә" дип әни мине бүлмә тирәсеннән куып җибәрде. Бу хурлыктан соң мин бакчага чыгып бик озак елап утырдым. Мине барысы да җәберлиләр генә. Әнием дә минем үги ана булырга кирәк. Менә кыямәт көнендә һәммәсе дә җәзаларын күрерләр әле. Барысы да җәһәннәм утында янарлар. Һөнәрең булса дигән булалар. Абый миңа караганда олы бит ул. Аның яшенә җиткәч, минем дә һөнәрем булыр әле, дип уйлый елап утырдым. Ул көн кич йокларга яткач, мин үземнең шул эшләрем хакында бик озак уйландым. Бер караганда апалар, Мәрфуга апалар, әниләр, абыйлар, хәтта теге кунак кызлары да мине җәбер иткән шикелле тоелалар. Икенче караганда, мин үзем булай сугыша башлап, начар эшләгәнмен шикелле тоела иде. Бер уйлаганда тегеләргә ачуым кабара иде. Икенче төрле уйлаганда, алардан уялган сымак була идем. Башкалары тагын бер хәл иде. Мәрфуга апа алдында мин үземне оятлы итеп сизә идем. Ул мине акылсыз малай икән бу дип уйлагандыр инде. Абый минем кулымнан курайын тартып алып, үземне этеп җибәрде. Мәрфуга апа мине бигрәк көчсез икән бу дип уйлагандыр инде. Мине апа кулымнан тотып чыгарып җибәрде. Мәрфуга апа мине кызлар хәтле дә куәте юк икән аның дип уйлагандыр инде. Әнигә дә әйткәндә мин елап җибәрдем. Мәрфуга апаны ишеткәндер дә, бигрәк елак малай икән бу, кыз балалар шикелле икән дип уйлагандыр. Абыйны алар һөнәре өчен чакырып алалар икән. Мәрфуга апа мине бигрәк һөнәрсез малай бит бу дип уйлый торгандыр. Бу уйлар мине шул кадәр ваттылар ки, мин таң аткач кына йокыга китә алдым. Икенче көн иртә белән минем башым үземне Мәрфуга апага ничек итеп батыр, һөнәрле, елак түгел итеп күрсәтүне уйлау белән мәшгуль булды. Уйлый торгач, бер юл табылган шикелле булды. Мин Мәрфуга апаның һәр көнне безгә керә торган вакытын белә идем. Шул вакытны саклап торып, үзебезнең өй түбәсенә мендем дә, аның иң очланып килгән җиренә барып, кулларым белән морҗага ябышып басып тора башладым. Мәрфуга апаның керүен көтеп, миңа шул хәлдә 15-20 минутлар торырга туры килсә дә, мин чыдадым, менгән җиремнән төшмәдем. Менә бер вакыт капкадан Мәрфуга апа күренде. Ул инде ишек алдының уртасына җитте. Ләкин түбәгә бер генә мәртәбә булса да, ялгыш кына булса да күз дә төшермәде. Мәрфуга апа килә дә килә,
Мин аның үземне күруен көтәм дә көтәм. Әмма ул уш иткән шикелле күрми дә күрми. Ахыр мин чыдамадым. Мәрфуга апа! Дип кычкырып җибәрдем. Ул як-ягына каранды. Мин яңадан кычкырдым. Шуннан соң ул мине күрде, ләкин «Исәнме, Нәҗип» дигән сүздән башка бер нәрсә дә әйтмәде. Минем шушындый биек һәм куркыныч җирдә басып торуыма бер дә исе китмәгән шикелле генә итеп йөри бирде. Аның булай исе китмәвенә кәефсезләнебрәк, мин яңадан «Мәрфуга апа, мин монда әллә кайчаннан, бик озактан бирле басып торам бит» дип кычкырдым. Ул тагын бер кат миңа күтәрелеп карады да: «Аягың ычкынып егылып китсәң булыр эш. Төшнәнә моннан. Өй түбәсендә каргалар гына йөриләр. Зур егетләр анда менмиләр. Әнә, абыең зур булгач, анда бер дә менми» диде. Бу сүз минем бөтен кәефемне бозды. Моннан соң түбәдә басып торуның бер тиенлек тә кызыгы калмады. Мәрфуга апа бу сүзне әйткәнче, мине борып шиметеп алган булса, җиңелрәк булган булыр иде. Кәефсез генә, азапланып кына, йөземне чытып кына, мин түбәдән төштем дә бакчага барып утырдым. Һәм минем бер нәрсәм дә күренми. Абый менеп шулай басып торса, барысы да аны мактарлар иде, барысының да аңар исләре китәр иде. Ул курка, ул менә алмый шул. Аны берсе дә куркак дими. Барысы да миңа уш итәләр, дип уйлап, үз-үземне бик җәберләнгән кеше шикелле итеп тоя башладым. Мәрфуга апага һәм үзем билгеләп җиткерә алмый торган әллә кемнәргә ачуым килде. Ачуым килде. Әмма ничек тә булса, Мәрфуга апага үземнең батыр икәнемне, егет икәнемне, һөнәрле икәнемне күрсәтү уеннан мин кайталмадым. Моның өчен мин аның өенә кайтырга чыкканын саклап тордым да, аның өй ишегеннән чыкканны күргәч тә, җәһәт кенә батыр гына койма өстенә менеп киттем. Һәм аның өстенә куелган бер кул яссылыгы гына такта өстендә арлы-бирле йөрергә тотындым. Мин йөрим дә йөрим. Әмма ул алдына караганда мине күрмичә әллә нәрсә уйланып килә. Инде ул коймага якыная дигәндә, мин тамак кырып бактым. Файдасы булмады. Кычкырып әйтеп үз-үземне күрсәтсәм, баягы шикелле булуыннан курыктым. Шунлыктан ике кулымны кушлап тотып, баш бармакларымны авызыма кабып, пароход тавышы белән кычкыртып җибәрдем. Бер кычкырттым, ике кычкырттым. Өченче кычкыртуымда инде Мәрфуга апа йөзен күтәреп миңа карады. Мин моны күргәч тә, бер аягымны коймадан күтәреп, бер генә аягым белән аның өстендә калдым. Тар гына урында да мин бер аягым өстендә генә басып тора алам имеш. Мәрфуга апаның мине бу һөнәремә дә бик исе киткәнлеге күренмәде. Бары ул: «Нәҗип, акыллым, төш аннан, төш. Шундый җирдән егылып, берәр җиреңне имгәтмәсәң ярар иде син. Зур егетләр койма өстенә менеп йөрмиләр инде. Койма өстендә мәчеләр генә йөриләр. Әнә абыең акыллы булгач, бер дә андый җиргә менми» диде. Бу сүз мине тагы үтерде дә салды. Әйе, абый менеп йөри алса, сез барыгыз да аны мактар идегез әле. Ул курка шул, ул менеп йөри алмый шул. Менә ул монда бер аягы белән генә басып торып карасын әле. Мәрфуга апа койма яныннан: «Нәҗип, төш акыллым аннан, төш. Сине дә мактыйбыз без. Синең басып торганыңны күрдем мин. Артык кирәкме инде? Төш акыллым» дип узып китте. Бу сүз миңа әвәлгесеннән дә яманрак тоелды. Мәрфуга апа минем үземне күрсәтергә йөргәнемне сизде. Мине бер дә батыр дип тә, егет дип тә уйламады. Бер аяк белән генә басып торганымны рәтләп күрмәсә дә, юри генә күрдем дигән булды. Мине кечкенә балаларны алдаган шикелле итеп алдар өчен генә «Сине дә мактыйбыз без» дигән булды, дип уйланып мин Мәрфуга апага ачуым килде дә, эштән генә мин аны үчекләп алдым. «Төш, төш, төш, таш, таш, вә, басып торганыңны күрдем дә, вә. Булай үчекләп кенә ачуым басылмагач, аның күзләре дә зур түгел, кып-кечкенә генә. Тешләре дә матур түгел, кап-кара гына, бик ямьсез генә. Клюы дә бер дә матур түгел, әбиләр клюы шикелле генә», дип уйлап, аның әвәлдә үземә матур күренгән һәммә җирен ямьсезгә чыгардым. Һәм шулай итеп үз-үземне бер кадәр юаттым. Ләкин ачуым басыла төшкәч, булай дип уйлавымның дөрес түгел икәнен үзем дә бик яхшы аңладым. Аның күзләре зур, тешләре аппак, клюы дә әбиләрнеке шикелле түгел, матур бит. Ләкин ачуым ачу, бу соңгы уемны ничек булса да какшаттым. Мәрфуга ападан үч алмый калырга ярамый. Күзләре зур булса ни, алар әле генә зур бит. Менә икесенә дә арпа чыгар да, кып-кечкенә булып калырлар. Тешләре авыртырлар да менә, кайсылары төшеп бетерләр, кайсылары кап-кара булып калырлар. Клюы дә ямьсезләнер әле. Саби баланы күп рәнҗетеп йөрсә, дип уйлап, мин үз кәефемне төзәтергә тырыштым. Ул көне буе гына түгел, хәтта кич буе да әле минем күңелемдә Мәрфуга апага ачу сакланды. Ләкин икенче көн инде ачу унытылган, бары җиңелчә бер үпкәләү генә калган иде. Ул көн иртә җилле, давыллы булды.
Урамда күз ачып булмаслык тузан күтәрелгән. Бакчабыз агачлардан сынып төшкән вак ботаклар белән капланып, пәри оясы шикелле булган иде. Күк йөзе зәңгәр су, кара, куе вә калын болыт кисәкләре белән тулган. Дөнья шул болытлардан аңкыган салкынчалык белән капланган иде. Менә бер вакыт давыл бераз акрынланган шикелле итте. Бираздан тагын куәтләнде, тагын бераз акрынлады, тагын куәтләнде дә, тагын бераз тынды. Бу вакытта бер куе болыт нәкъ безнең өскә килеп җиткән иде. Дөнья җимерелгән шикелле итеп күк күкрәде. Берәр мәртәбә яшен уты күренеп китте. Күк күкрәве тагы да куәтләнде дә, шалтыратып суккан яшен тавышы бөтен дөньяны яңгыратты. Тагын күк гөрелдәде, тагын яшен шалтырады да, чиләктән койган шикелле итеп яңгыр яварга тотынды. Эре тамчылар белән дөньяны дер селкетеп яуган бу яңгыр ярты сәгать эчендә безнең бөтен ишегалдын суга батырды. Ярты сәгатьтән соң яңгыр инде басыла башлады. Тамчылар сирәгәйделәр. Тигезләнеп исә башлаган җил болытны куды. Аның астында капланып торган кояш үзенең нурлы йөзен безгә таба юнәлдереп, юеш җирне җылыта, гөрләп ага торган яңгыр суын бриллиант тамчылары шикелле итеп ялтырата башлады. Дөнья яктылык һәм шатлыкка коенды. Мин балакларымны сызганып, суда былчыракта йөрергә чыгып киттем. Салкын яңгыр суы аякларны кәефле кытыклый. Су белән изелгән кызыл балчык аякларга сыланып, аларны рәхәтләндерә иде. Шактый вакытлар бу кәефле эш белән маташканнан соң, мин кызыл балчыктан төрле нәрсәләр әвәләргә тотындым. Күмәч булды, башлы шикәр булды, ат булды. Хәер, бу соңгы нәрсәмне ат дип тә, мөгезсез сыер дип тә, хәтта сарык дип тә уйларга мөмкин иде. Шуңар күрә караган кешегә танырга уңай булсын дип, мин бу хайванның аркасына шырпы белән ат дип язып куйдым. Бу нәрсәләрнең бик килешле чыгуы мине үсендереп җибәргәч, "Тукта, Мәрфуга апа сурәтен ясыйм. Үзенә күрсәтеп исен китерермен. Әгәр инде бик кызыгып куйса, аны үзенә үк бирермен" дип уйлап, адәм гәүдәсе әвәләргә тотындым. Монысы булды. Әвәл кырсагы бераз чыгынкарак булган иде дә. Мәрфуга апаның кырсагы былай түгел дип уйлап, аны тигезләдем. Гәүдәгә аяклар кирәк. Шактый азапланып торгач, алар да бер төрле ясалдылар. Дөрес, бу аяклар бик нәфис түгелләр. Алар аяктан да бигрәк кәкре башлы бүкәннәргә охшыйрак төшәләр иде. Ләкин ни эшләмәк кирәк? Яхшырак, нәфисрәк итеп эшли башласаң, кызыл балчык чыдамый, әле бер җире кителеп төшә, әле икенче җире сынып китә. Кулларны ясау аякларны ясауга караганда да мәшәкатьлерәк булды. Шулай да азаплана торгач, алар да ясалып тәмам булдылар. Дөрес, куллары бармаксыз һәм берсе-берсеннән озынрак булып чыктылар. Ләкин аннан гына әллә никадәр зарар килми бит. Булар тәмам булгач, шар кыяфәтле итеп баш ясадым да шырпы белән авыз сыздым. Бик азапланып, тукмакка охшашлы борын ясап куйдым. Күзләре урынына мәкәрҗә бүләгенә өләшенә торган кашлы йөзекләрдән алып, 2 ялтыравыклы пыяла утыртып куйдым да алар өстеннән каш сыздым. Күз урынына утыртып куйган ялтыравыклы пыялаларымның түгәрәк булып, зурайып ялтырап торулары минем үземә бик килешле шикелле тоелды. Дөрес, бу ялтыравыклы пыялаларның берсе Мәрфуга апаның күзе шикелле зәңгәр булса да, икенчесе кып-кызыл булып, аның күзенә охшамый торган булып тора иде. Ләкин ни эшләмәк кирәк? Хәзинәмдә бары шул кадәр генә иде шул. Кылакларны шырпы белән сызып, мунчаладан чәчтә куйгач, Мәрфуга апа ясалып тәмам да булды. Караган кеше танымый тормасын өчен, моның да аркасына Мәрфуга апа дип язып куйдым. Моны эшләп бетергәч, мин инде шактый вакытлар тик кенә утырып ял итүдән үз-үземне тыя алмадым. Яңа ясалып беткән Мәрфуга апага карап тору минем үземә кәефсез түгел иде. Менә абый ясап карасын әле шушылай итеп дидем. Хәзер инде Мәрфуга апаның үзе безгә керүен генә көтеп утырырга калды. Үзем ясаган Мәрфуга апаны киптерергә кояшка куеп, чын Мәрфуга апаның кергәнен көтәргә тотындым. Көткән нәрсә озак тыела, миңа да көтә-көтә зарыгып бетергә туры килде. Шулай да чыдадым. Менә бер вакыт Мәрфуга апаның капкадан кергәне күренде. Аны күргәч, минем йөрәгем әллә ничек кызурак тибәргә тотынды. Минем турыгарак җиткәч, Мәрфуга апа матур тешләрен күрсәтеп, матур итеп елмайды да, "Исәнме, Нәҗип? Ни эшләп болай былчыранып беттең, җаным?" диде. Гадәттә, җаным дип сөйләшми торган Мәрфуга апаның бу юлда миңа җаным дип эндәшүе бик күңелле, бик мәхәббәтле тоелды. Кичәге ачу урынына калган үпкәмне онытып, мин "Ул мине дә сөя, абыйны гына түгел" дип уйлап алдым да, "Мәрфуга апа, кил әле монда. Синең үзеңә генә бер нәрсә күрсәтәм" дидем. Ул минем яныма килгәч, киптерергә куйган Мәрфуга апамны аның алдына китереп куйдым. Мәрфуга апа аңар күзен генә төшереп алды да, "Ник җаным болай былчыранасың?" дип сорады. Мин тизрәк моның нәрсә икәнен аңлатып,
аны яхшылап карарга мәҗбүр итмәкче булдым. Бу син бит, Мәрфуга апа. Әнә аның күзе нинди зур, үзе зәңгәр. Мин аның икенче күзенә дә иртәгә зәңгәр пыяла табып куярмын. Булай дигәч, Мәрфуга апа чынлап та өстән генә карап китә алмады. Сурәткә якынрак килеп карады һәм көлеп җибәреп: "Әбәү җаным, бу бик ямьсез бит. Мин шулай ук ямьсезмени соң?" диде. Мин уңайсызланып кына моның ямьсез түгел икәнлеген, менә иртәгә икенче күзенә дә зәңгәр пыяла куйгач, бик матур булачак икәнен сөйләргә керештем. Һәм ахырдан гына: "Менә аның чәче дә синеке шикелле сары, корсагы да синеке шикелле тигез", дидем. Мин бик үпкәлим инде, Нәҗип, сиңа. Мине шундый ямьсез итеп ясагансың. Кирәкмәс, акыллым, андый нәрсәләр ясама, былчыранып йөрмә. Менә абыең акыллы булгач, бер дә былчыранып йөрми, диде дә үзе китеп тә барды. Көтелмәгән бу сүзләрдән мин ни эшләргә дә белмәдем. Хурлануымнан, ачуымнан елыйсларым килде. Башта ни дип җавап бирергә дә белмәдем. Бераздан гына ишегеннән кирип бара торган Мәрфуга апаның аркасына карап: "Әйе, абый ясаган булса, барыгыз да матур дияр идегез әле. Мин ясаганга күрә генә син шулай дисең. Менә абый ясап карасын әле шушылай итеп. Ул ясый алмый шул", дип кычкырып кала алдым. Бу хурлыкка еламый түзү минем өчен бик җиңел булмады. Күземә килгән яшьләремне, мин кирфекләремне еш-еш йомгалап кына кире кайтарып җибәрә алдым. 5 минуттан соң инде мин үзем ясаган Мәрфуга апаның кызыл вә зәңгәр күзләрен чукып алдым. Авызын шырпы белән колакларына кадәр җырдым. Бер кулын бөтенләй алып ташладым да, аны шул килеше белән күтәреп, өйгә апа бүлмәсенә алып кердем һәм өстәл өстенә бастырып куеп: "Ыррый, Мәрфуга апа нинди ямьсез. Аның күзе дә зур түгел, чукып алынган күз, авызы да матур түгел. Әбиләр авызы шикелле, ике колагына кадәр җиткән. Кулы да бер генә. Ыррый, Мәрфуга апа нинди ямьсез", дип ачу һәм хурлану катыш тавыш белән кычкырып җибәрдем. Аннан соң апаның мине әнигә әләкләргә чыгып киткәнен күреп, сурәтне алып тизрәк бүлмәдән сыздым да, ишек алдына чыккач, сурәтне җиргә салып таптап изеп бетердем. "Менә сиңа, Мәрфуга апа, менә сиңа, Мәрфуга апа. Апа менә, апа да түгел, Мәрфуга апа да түгел, юньсез кыз шунда." Сурәтне таптыгач, елыйсы килүем бөтенләй бетеп, ачуым бераз басылса да, бу вакыйгадан соң бик озак вакытлар мин Мәрфуга апаны дус күрә алмыйча йөрдем. Бу елның кышында мин үзем укый торган хосусый мөгаллимнән рәсем төшерү дәресләре дә ала башладым. Мин башка дәресләремне тырышып укыган шикелле, рәсем дәресләрендә тырышып өйрәнә идем. Кыш урталарына таба мин рәсемнәрне инде бик яратып эшли башладым. Һәм яз башында инде мин шактый авыр ясала торган чәчәкләрне дә күчереп, яхшы ук матур итеп ясый ала торган булдым. Язгы көннәрнең берсе иде. Мин дәресләремне укып бетереп, уйнар өчен ишек алдына чыккан идем. Без абый белән кар суында көймә йөртергә тотындык. Ак карның саф суы уйнаклап ага. Безнең көймә итеп йөртә торган ике башын очландырып, уртасына кәгазь әләмләр өчен чыра кадап ясалган тактабыз, бозларга бәрелә-бәрелә су аккан уңайга бара иде. Бер вакыт өй ишегеннән апа күренде. Ул: "Нәҗип, монда кер әле, акыллым", дип кычкырды. "Туктале, мин уйныйм әле, апа", дидем мин. Апа кирип китте. Бераздан соң аның урынына ишек төбенә Мәрфуга апа чыкты да: "Нәҗип, бер генә минутка өйгә кирип чык әле, җаным", диде. Мәрфуга апа белән мин хәзер әле бик артык дус булмасам да, ул әйткәч, зур күзләрен миңа каратып әйткәч, мин керми кала алмадым. Мин кергәндә, алар өйдә минем рәсемнәр төшерә торган альбомымны актарып утыралар иде. Мин аларның янына да барып җитмәдем. Мәрфуга апа: "Нәҗип, кил әле, җаным. Монда менә шушы зур итеп төшергән чәчәгеңне син миңа кечерәйтеп төшереп бирмәссең микән?" дип, миңа альбомымдагы бер зур чәчәкне күрсәтте. Мин чәчәкне карадым да: "Сиңа кайчан кирәк соң ул?" дип сорадым. "Хәзер булса бигрәк яхшы булыр иде, җаным. Ярыймы?" диде. Мәрфуга апаның матур елмаеп әйткән бу "ярыймы" дигән сүзенә каршы мин ярамый дия алмадым. Альбомны алдыма куеп, икенче бер кәгазьгә зур чәчәкне кечерәйтеп төшерә башладым. Мәрфуга апа минем төшергәнемне карап тора. Кайсы бер сызыклар бигрәк матур чыгып куйса, ул зур күзләре белән миңа көлемсерәп, иркәләгән шикелле итеп карап ала иде. Чәчәк ясалып бетте. Ләкин минем бу күңелле эшемнән тиз генә аерыласым килмәде. "Мәрфуга апа, бу чәчәк ни өчен кирәк булды соң сиңа?" "Калфакка чигәргә." "Инде ясалып бетте бит ул. Бик рәхмәт сиңа. Менә бу җиренә шушы чәчәкнең берсен дә ясап куйсак, ничек булыр, Мәрфуга апа?" "Ясый белсәң, алай бигрәк тә матур булып чыгар." Мин бер сүз дә әйтмичә генә альбомымны актарып, шул чәчәкнең берсе төшерелгән җирне эзләп таптым да, чәчәк янына берене дә ясап куйдым. Булай иткәч, чынлап та, чәчәк тагын да тулырак күренә башлады. Мәрфуга апа миңа тагын елмаеп, иркәләп карады. "Бик рәхмәт, җаным, сиңа. Кечкенә генә куллары белән нинди матур чәчәкләр төшерә белә бит", диде ул.
Бу вакытта Мәрфуга апаның күзләре зур вә матур иделәр. Тешләре дә аппак вә тигез иделәр. Көлүе, елмаюы, һәммәсе дә бик килешле вә бик матур булып чыга иде. Мин сиңа, Мәрфуга апа, кирәк булса, моннан да матур чәчәкләр эзләп табып кечерәйтеп төшереп куярмын дидем дә, мин кәефемнән бераз кызарынып, йөгереп уйнарга чыгып киттем. Һәм менә, Аллага шөкер, мин дә бөтенләй һөнәрсез малай түгел инде дип уйладым. Әлеге һәм башка аудиокитапларны сез tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз.